Сәлем достар, артист тормышы 17 башланып китә. Бу атнада безнең Курай Мега Dance кичәсенә багышланган чыгарылыш була. Ул безнең Казаныбызда иң яхшы татар дискотека. Һәм инде алар инде 8 елдан артык эшлиләр. Шуңа күрә достар, карагыз, бик кызык булачак. Лайклар куегыз, языгыз каналга. Киттек. Все, да, отлично, спасибо. Ну чё, как вам? Опоздали. Dedemiz birleşip dertlerini bağlamız mı? Küçük kızlar birleşip dert var idi. Karşınızda işin memnun sonsuz fayda. Dert var idi ki oranlar dar idi. Utkelik yigitlerge şiber kızlar var idi. Dert var idi ki oranlar dar idi. Utkelik yigitlerge şiber kızlar var idi. Дуслар, сәлем баршагызга да. Менә ниһаять без яңа рубриканы башлап җибәрәбез. Ул инде сорауларга җавап дип атала. Кызыклы сорауларны сойлап алып, мин инде аларга җавап бирермен. Менә иң беренче кызыклы сорау Алсу Фатиховадан килгән. Монда русча язылган инде. Какие три вещи вы бы взяли с собой на необитаемый остров дигән. Ну, три вещи. Иң мөһим әйбер булырга тиеш инде ул. Ну, иң беренче чиратта мин, наверное, ашарга алыр идем, күп иттереп. Иң яраткан әйберем минем бәлеш, наверное, бәлеш алыр идем. Әлбәттә, берәр чибәр кызны алыр идем. Үзем белән өченче әйбер iPhone, наверное. Телефон алыр идем. Интернетсыз бу хәзер невозможно бит. Ашарга, чибәр кыз и iPhone. Киләсе сорау Динара Сафиуллинадан. Привет, Рамиль. Со скольки лет ты поешь и какой была твоя первая песня дигән. Дөресен әйткәндә, менә сәхнәгә именно чыгып, иң беренче микрофон белән шундый матур итеп чыгыш ясадым. Мин 3 яшымда, ул инде Сөйкемле бала дигән конкурс булган. Ул инде минем опам, ике туган опам анда конкурсант буларак катнашкан. Инде мин янда теге просто карарга гына килгәнмен һәм шунда инде минем теләк булган да инде. Алып баручылар да әйткәннәр, кемнең җырларга теләге булса, чыгып җырлагыз дип интерактив формасында булган зрительләр арасында инде. Мин шунда чыгып, үземнең беренче җырымны әйтә улым, теге Моңнар кайтсын авылга дип аталган җыр. Шул җырны башкарганмын. Анда инде баянистлар кушылган, бергәләшеп шундый теге импровизационный бик матур гына номер килеп чыккан. Һәм инде аның видео язмасын сез хәзер менә карый аласыз. Менә ул беренче чыгыш. Күтәрәләр микрофон. Менә Алсу Сагидуллина язган артист булганыңа үкенмисеңме дигән. Юк инде, әлбәттә, мин гомумән шундый кеше, мин үкенергә яратмыйм. Нәрсә генә эшләсәң дә, син нәрсә генә булсын, ул яхшы әйберме, начар әйберме, теге тормышта төрле хәлләр була бит инде. Мин үкенмим. Чөнки менә хәзерге тормышым миңа бик ошый. Ул инде гастрольләр, төрле яңа кешеләр белән танышасың, төрле җирләрдә буласың, төрле шәһәрләрдә, төрле, ну, үзебезнең туган җиребезне, Татарстанны, Россияны менә төрле яклардан күрәсең инде. Кайда ничек кешеләр яши, ниндирәк кешеләр. Эльвира Хайрнасова язган, что еще нас ждет, будут ли новые песни, с кем бы хотел спеть дуэтом дигән. Без эшләүдән туктамыйбыз, алда әлбәттә яңа җырлар яздырырга. Менә 2 атна тирәсе безнең калды эшләргә яңа җыр өстендә. Шулай ук без үзебезгә шундый максат куйдык, һәр 3 ай саен яңа клип чыгарырга. Һәм инде яңа клип та төшерәбез, Алла бирсә, скорее всего, Нәни йөрәкләр дигән җырга менә безнең шундый кызыклы уйларыбыз бар, сценарий турында да.
Һәм инде алда әлбәттә татар җыры, мин хәзерге вакытта татар җырына номинант буларак күргәнегез булса, теге TMTV каналларында мине номинировали татар җырына. Һәм инде белмим, алып булырмы, барсына юкмы. Менә шуңа күрә голосование башлангач, дуслар, сездән тора барса да голосовать итегез. Һәм бәлки алтын барста алырбыз, белмим. Менә якынча, менә иң якын тирәдә менә шундый планнар. Шулай, дуслар, бөтен сорауларга да җавап бирдем шикелле. Әгәр дә кызыклы сорауларыгыз була икән, языгыз. Без инде тагын шундый рубрика ясарбыз, тагын сорауларыгызга җавап бирербез. Һәм 5 көнне Балтачлар сезне көтеп калам концертта. Мин инде хәзерге вакытта киттем йөгерергә. Пока, артист тормышы 17. Краткая история рассказа о том, как Рамиль каждый день бегает. Короче, 3 километра есть, полпути прошли, и на полпути у нас всегда встречается вот такие лошадки. Эй! Хочешь покушать? А? Смотри, смотри. Будешь? Все, ладно. Пока, ребят. Бег закончен. 6 километров. Как 2 пальца об асфальт. Если честно, йөгерә башладык. Йөгерә башлаганга әле бик күп вакыт узмады. Но шулай да вообще үзебезне чувствуем, вообще круто. Әгәр бер кешенең безгә кушыласы килсә, Милости просим. feel free. Клип төшерәбез, клип төшерәбез. Аягын.